Гөлҗиһан апа Сәлимгариеваның язмышы Тимирязева поселогы белән тумыштан бәйле. Кайчандыр аның бабасы 8 чакрым ераклыкта урнашкан князь Таянның нәсел оясы Яуштәдән бирегә күченеп килгән. Бик анда наводнение булган. Бик наводнение. Яуштәдә. И вот в это время этим только йөгереп керә әтә. Тизрәк, прямо батыра нет. И монда лодкалар, видимо, наготове булганнар уже. Алар утызганнар, и в это время менә боз килеп, аларны неткән, толкнуть иткән, и они бала белән төшеп киткән. В это время успели быстренько аны эләктереп аларга әтием. Гөлҗиһан апаның бабасы кайчандыр князь Таян кышлаган җирдә урын алырга төрле инстанцияларга үтенеч бирә башлаган. Барлык мөлкәтен сатып, рөхсәт алырга, хәтта Мәскәүгә дә бара. Разрешение получить иткәч инде, монда алар бунау йортларны салганнар. 4 бертуган Сөлеймановлар, Рәҗәп, Нәби, Мөхәммәд, Шакир 4 йорт салганнар. 37 елда аларны конфисковать иттеләр менә леспромхоз иде монда. Агаш белән занимались. Гөлҗиһан апаның шәхси архивында искиткеч документлар һәм истәлекләр сакланган. Мәдрәсәдә укыганнар, вот алар моны аның ниләре дишә время сохранил миналарны. Вот там, конечно, алар уже очень искиләр. Вот. Менә мосы тоже шундый. Монданың ниләре язылган дәресләре, нинди дәресләр? Да. И ол как зачет инде, нинди зачетлар бергәннәр, нинди сүрәләрне укыган өчен билгеләр куелган, монда 5 шилләр куелган. Гел 5легә генә укыган. Без менә яшьтәгә йөрдек, яшь вакытта. Монда клуб булмады, безнеке урыс клубы булды, а яшьтәгә без вечерга йөрдек. Малайлар, кызлар йыйлашалар идек. Татар телендә җырларга инде. Татар йидек, клуб уйнадык, тречеличнеда уйнадык. Гораду гурамнары, ойный жил бурамнары, сағынғанда сөйләшерге yok телеграмнары. Сағынғанда сөйләшерге yok телеграмнары. Гөлҗиһан апа гомере буе банк системасында эшләгән. В 51 году мы пошла работать. Минрате сначала контролером работала, а потом уже через это 2 года, однако, заведующий. И так всю до пенсии проработал я заведующий сберкассы здесь. 89 яшендә Гөлҗиһан апа кунакларны үкчәлек туфли киеп, сәхнәгә чыгарга җиңган артист шикелле каршы алды. Ул әле бүгендә 2 хорда җырлый. 2 кызының берсе Гөлнәфис һәм аның улы Әмир тормышларын тулысынча сәнгать белән бәйләделәр. Әйләнә сәхнә. Тормыш кебек әйләнә. Томскидан Елена Софиуллина, татарлар.